Bilim hem kudret bir üç məğnəyə iya sözlər deyə idi Angliya fəlsəfəçisi, tarixçi hem siyasətçi Francis Bacon. Özü fəlsəfəni fənni yoxdan ağlatı alımın kullanıyaqlı bulğan. Efirdə bilim dünyası. Bugün biz bilimlərinin nərsəgə beyli buluğu turunda söz alıb barırız. Aldığı minutlarda bəxtli bolacaq. Əlki rayonundağı bolalar bağçaları hem məktəblər nişik yonara. Professorluqları, Fənlər Paçasının Büyük Müğəllimlər dinastiyası nirə uşliyə alab-alalğan. Əni təvqə sözü biz Rusiya məktəb oxuşularının kumirləri kim? Tatarstanda bilim biri yurtlarını remontlау işləri tuğlu quvvetine bara. Uzğan otnada biz Respublika Başqalasında balalar bağçalarının neçik özgəru turunda söz alıb bardıq. Bugün ise rayonlar turunda da söyləyib ötük. Oqu yurtlarına yona suluş ürüşü kapital remont bəxti Əlki rayonu bazarlı mataq oluna da tatıdı. Biri de ise gimnaziya hem balalar bağçası tüpten yoңартıldı. Bilim biri yurtu remontqa kadar büyük noşar halde bulğan deyip bölüşe gimnaziya müğəllimləri yoңартılğandan soң məktəbini hatta tanıp da bulmay deyip siyene alar. Barısı da yana sport zal, kitapxana, kompüterlar, keng hem oңайлы aşxana. Balalar bağçası da ortda qalmayıb. Sobiylar için barlıq oңайлы şartlar bulduruldu. Zamança tələblərə hem qorxunuşsuzluq normalarına to'g'ri kelirlik etib, o'zgartib qurib ishlari maktabgacha bilim biri yurtların kapital remontlау respublika proyekti qissalarında boshqarildi. Gimnaziya hem bolalar bağçasının barlıq yangi mümkinliklərin xəbərçimiz Mersila Iskandarova ko'rib qaytdi. Əlki rayonu Nəbidəvli ismindəki Bazarlı Mataq gimnaziyasında tulısınca kapital remont işləri başqarılğan. Oxutuşuları silagənçə gimnaziyаны xəzir tanırlıqda tügül. Birində oxu üçün bütün oңай şartlarda tudurulğan. Əli alayğına da tügül. Zor sport zalı, yuunu bölmələri, akt zalı, kompüter kabinetlары bular barысы da yuqarı dərəcədə эшләнелгән. Оқыту программалар тормышка ашыру йөзеннән компьютер һәм укыту классларында уңай шартлар тудырылды. Интерактив такталар белән тәэмин ителде. Спорт инвентары кайтарылды. Химия һәм технология кабинетлары тулысынча яңадан җиһазландырылды. Капиталь ремонтка төп сәбәп ашхананың түбәсеннән су агуы була. Хәзер исә ул тулаем яңартылган. Түбәсе ябылган, жылыту, канализация, электр үткәргеч системалары алмаштырылган. Ишекләр, тәрәзәләр, идән һәм түшәм барысы да яңартылган. Гимназияның ашханасы хәзер якты, матур, ә иң мөһиме иң уңай шартлар белән тәэмин ителгән. К сожалению, во многих школах Кызганычка каршы күп кенә мәктәпләрдә азык-төлек блоклары начар хәлдә. Бу мәктәптә дә азык-төлек блогы бар иде. Шулай ук бик начар хәлдә иде. Әгәр сез аны ремонтка кадәр күргән булсагыз, ремонт мәсьәләсе әлбәттә беренче чиратта булырга тиешлеген аңлар идегез. Һәм быел да безнең 13 азык-төлек блогын ремонтлау өчен документыбыз җыелган. Республика күләм билим бирү учреждениеләренең капиталь ремонтлау программасы буенча гимназия бинасына 45 миллион күләмендә капиталь ремонт үткәрелгән. 10 миллионга якын яңа җиһазлар кайтарылган. Уку кабинетлары, коридорлар матур итеп бизәлгән. Стеналарга танылган шәхесләрнең портретлары һәм аларның канатлы сүзләре төшерелгән. Нәбидәвли исемендәге гимназиянең музее да күпкә яхшыртылган. Язучының акыш күле буендагы шәхси йортындагы менә шушы журнал стәле, аның киемнәрен безгә язучының кызы, кичкенә кызы Гөлфия Нәбиевна тапшырды. Без укучылар белән Нәбидәвли эзләре буйлап дигән эзләнү эшләре кысаларында шушы йортта сәяхәттә булып кайттык. Гимназия Əlki районының иң яшь бинасы булып санала. Ул 2001 елда төзелгән һәм иң беренче капиталь ремонт 2019 елда уздырылган. Биредә 300дән артык бала укый. Ике телдә белем бирә торган әлеге гимназиядә укучылар киләчәктә зур уңышларга ирешерләр. Сәяхәтебезне Базарлы Матақ Ромашка балалар бакчасында дәвам итәбез. Биредә шулай ук барысы да яңартылган. Әйдәгез сезнең белән бергәләп күзәтик. Киттек. Базарлы Матақ Ромашка балалар бакчасына ел дәвамында якынча 130 бала йөри. Барлыгы 6 группа. Балаларны яшь ярымнан кабул итәләр. Балалар бакчасы матур, якты төсләрдән генә тора. Бик күп уенчыклар, матур бүлмәләр, уйнар өчен төрле кызыклы урыннар ясалган. Балаларның шат йөзләре биредәге уңайлыкларны тасвирлап тора. Бик күп еллардан бирле инде балалар бакчасына ремонт сорап килгән идек. Яңа мебельләр кайтарырга сорап килгән идек.
Менә шул хыялыбыз тормышка ашты. Ромашка балалар бакчасында 2017 елда 14 миллион күләмендә тулаем капиталь ремонт эшләре башкарылган, 2019 елда яңа җиһазлар алу өчен 3 миллион чамасы акча бүленеп бирелгән. Бик күп җиһазлар кайтарылган, музыка дәресләре белән шөгыльләнү өчен төрле инструментлар алынган. Шундый матур җиһазлар белән бизәделәр инде бүлмәләребезне. Безгә бу бик ошый, без шатланышып эшкә киләбез. Балаларыбыз да бик шат, барлык уенчыкларны да яратып уйныйлар. Һәм шу уенчыкларны аннан соң матур иттереп без шушы яңа җиһазларга тезеп куябыз. Ромашка балалар бакчасының исеме җисеменә туры килеп тора. Чыннан да чәчкә кебек матур бакча. Балаларның саф һавада уен зоналары да өр-яңа, ямь-яшел табигать кочагы. Рәхәтләнеп уйнар өчен территориясе дә бик зур. Балалар белән үз эшенең чын осталары эшли. Бакчада инде бик озак еллар хезмәт куя алар. Мин инде үз эшемне бик яратам. Балалар белән эшләргә яратам, кешеләр белән эшләргә яратам. Авырлыклар булса, җитәкчеләргә мөрәҗәгать итәбез, алар ярдәм итә. Һәрбер эшнең авырлыгы бар, ләкин балаларны яратканлык белән, кешеләрне, хезмәткәрләрне яратканлык белән мин шул авырлыкларны җиңеп чыгам. Әлки районында республика күләм программа нигезендә бик күп кенә мәктәпләр, балалар бакчалары, китапханәләр капиталь ремонтланган. Аның кысаларында иң беренче чиратта укучылар мәнфәгатьләрен кайгырту күз уңында тотыла. Мондый яңа шартларда белем алу укучыларга бары тик уңай якка булачак. Алга таба әле Әлки районында бик күп биналарга капиталь ремонт булачак дип көтелә. Без сезне Татарстанның танылган мөгаллимнәр династияләре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чираттагы геройларыбыз Казан Федераль университетының мөгаллимнәре Широковлар династиясе. Династия башлыгы Широков Петр Алексеевич. Ул дистә еллар дәвамында Казан университеты профессоры, физика-математика факультеты деканы, геометрия кафедрасы мөдире вазифасында хезмәт куйган. Аның эшчәнлеген исә балалары, оныклары дәвам иткән. Петр Широковның оныкчыклары Елена һәм Ольга да Казан дәүләт университетын тәмамлаганнар. Ольга Широкова бүгенге көндә КФУның югары математика һәм математик модельләштерү кафедрасының педагогик белем бирү бүлеге доценты, ә Елена Широкова Лобачевский исемендәге математика һәм механика институтының математика анализы кафедрасы профессоры булып эшли. Мөгаллим һөнәре үзе бер дөнья, нәселең белән тормышыңны балаларга белем бирүгә багышлау чыннан да олы хөрмәткә лаек. Мөгаллимнәр династиясенең дәвамчысы булу үзенчәлекләрен Гөлфия Гвайдуллина белеште. Широковлар династиясы белән Казан Федераль университетының һәр кайсы горурлана. Гаять зур талантларын мирас итеп буыннан буынга тапшырган бу нәселгә сокланмый һич мөмкин түгел. Династия башлыгы Широков Петр Алексей улы. Математика фәнендә беренче мөстәкыйль тикшеренүләрен ул инде студент вакытында ук башлап җибәрә. 1930 елда теоретик механика профессоры вазифасына раслана. Казан университетының математика кафедрасы мөдире итеп билгеләнә. Физика-математика фәннәре докторы дәрәҗәсенә ирешә. Академик Никольский баба Мәскәүдән күченеп килгәч, аңа төн куныр өчен университет шкафында бер киштә бүлеп бирүләре турында сөйләгән иде. Аннан соң безнең фатирда да алар математик даланы гаиләсе белән бергә яшәгәннәр. Менә шулай авырлыклар белән булса да, тату яшәдек дип минем әбием һәр вакыт искә ала иде. Широковлар фамилиясе Казанда гына түгел, бөтен дөньяда билгеле. Барысы да математик, геометр профессор Петр Алексей улының Казан Федераль университетында геометрия кафедрасына нигез салу белән башланып китә. Алга таба аның хезмәтен улы Александр Петр улы дәвам иткән. Ул әтисе идеяләрен үстергән һәм КФУның геометрия кафедрасында билгеләүче фәнни юнәлешне формалаштырган. Александр Петрович тоже. Александр Петрович танылган математик. Ул әле геометрия кафедралары белән генә түгел, ә физика факультетында кафедра мөдире булуы белән дә данлыклы. Бу гравитация теориясе кафедрасы. Ул уникаль кафедра дип әйтер идем. Чөнки Совет Союзында мондый кафедраны мин башка белмим иде. Бабалары һәм әтиләренең лаеклы дәвамчылары булып, балалары калды. Александр Петр улының кызлары Елена һәм Ольга Широковалар бүгенге көндә университетның күренекле шәхесләре. Елена Широкова физика-математика фәннәре докторы, КФУ профессоры булса, педагогик стажы 45 елдан артык. Шушы елларда ул барлык эшчәнлеген университетка, фәнгә багышлый. Аның бер туган апасы Ольга Широкова да университетта хезмәт куя. Лобачевский исемендәге югары математика һәм математик модельләштерү кафедрасы доценты булып эшли. У нас в семье был культ
Безнең гаиләдә бабам безнең өчен шәхес булып торды. Тик кызганыч, мин аны шәхес буларак күрә алмадым. Ул 1944 елда сугыш вакытында вафат була. Әмма аның портретлары безнең өйдә гел эленеп торды һәм миңа һәрвакыт бабам тормышыннан төрле мисаллар китерелде. Аның гел өстенлекле якларын гына сөйлиләр иде. Бабамның ничек төрле мәсьәләләрне хәл иткәнен, изге гамәлләр кылганын мин ишетеп үстем. Минем балачагым бабам турында хикәяләр йогынтысында узды. Ул бик тәрбияле булган. Казан университетының тарихи музейында Широковлар династиясе күргәзмәсе дә эшләп килә. Биредә университет династиясенә нигез салучының кулъязмалары, фотосурәтләре, фәнни хезмәтләре, хикәяләре һәм шәхси әйберләре саклана. Петр Алексеевич Петр Алексей улы шул кадәр тирән галим, математика фәнен бик күп белә торган, киң белемле шәхес булган. Ул үзе укыткан укучыларына биремнәр биргән вакытта гомер буе дәвам итә торган эшләр биргән һәм аның укучылары фәннең алдынгыларына әверелгәннәр. Петр Алексей улы бөек геометр Лобачевскийның эшен дәвам итүче бердән-бер кеше булган. Широковлар династиясе вәкилләре өчен иҗат итү, ул рухи сәнгать ярдәмендә күңелләрендә булган хисләрне башкаларга да бүләк итү, үзеңнән соң эз калдыру, милләтеңә хезмәт күрсәтүдән гыйбарәт. Әни Пушкин һәм Путин. Менә алар Россия мәктәп укучылары кумирлары. Алар арасында Илон Маск һәм Гагарин ничәнче урынны били икән? Бу хакта Нияз Рахман сөйләр. Үзенең традицион рубрикасында ул һәр даим интернетта мәгариф, фән һәм балачак дөньясының иң кызыклы яңалыкларын яктыртып бара. Сәлем дуслар! Урам паркларны нык сагынган ахрысы. Улларны ялдан, балаларны уеннан айырып булмый хәзер. Үз изоляция тамамлауга карамастан әлегә кадәр маскалардан да арынып булмый үзе. Интернетта бу хакта хәбәрләр инде акырынлап кими бара. Ләкин кайберләре безнең сәхифәгә дә эләкте. Британияның Рексем шәһәрендә яшәүче 14 яшьлек Брэдли коронавирус геройларының берсе. Дөресрәге ул үз изоляция вакытында гаҗәеп эшләр башкара. Шунда ки малайның әтисе улын бер тотасыз компьютер уеннарынан айырырга теләп, сеңлесенә уенчык өй ясарга куша. Брэдли каршы килеп тормый, киресенчә бик ныклап тотына. Нәтиҗәдә ул гаҗәеп 2 катлы йорт салып куя. Барсында малай үзе башкара. Бу йортны Facebookка куйгач, меңләгән кешедә кызыксыну барлыкка килә. Менә бит, әти сүзе малайның үзенә дә танылып алып килә, сеңлесен дә бәхетле итә. Чит илләргә сәяхәт. Миссия ярдәм фонды танылган бер туроператор белән берлектә ятим балалар өчен онлайн экскурсиялар булдыра. Әлеге проект Добрый голос дип атала һәм Россия, Беларусь ятимнәре өчен булдырыла. Әлеге онлайн сәяхәттә алар Голландия, Франция һәм Япония кебек илләрдә була ала. Проект авторлары һәрбер бала өчен шәхси программада әзерләнә дип хәбәр итә. Киләчәктә чынлыкта да алып барсыннар инде бу балаларны. Ятимнәрне генә түгел, пенсионерлар хакында да онытмаска кирәк. Алайса бит, җәй көне аларның бер маршрут белән йөрүләр, бакча белән үй арасында. Бандитизм! Разводилово! У вас тут покруче, чем у нас в городе! Әмма Санкт-Петербург институтларының берсендә бот кабул итү комиссиясе составына кергән. Интернетта мөрәҗәгать итүчеләрнең сорауларына җавап бирүче робот Виктор абитуриентларга ярдәм итәргә тиеш. Ул документлар туплаганда һәм барлык сорауларга да җавап бирә. Моннан тыш Викторның мөмкинлекләре шактый киң ди, аны гамәлгә куючылар. Ул укуга кагылышлы сораулардан тыш, хәтта Санкт-Петербургта кая барырга һәм нәрсә карарга мөмкин булуы турында да сөйли алачак. Менә бит, нинди акыллы бот, кемнең инде кергәнен, кемнең кермәгәнен алдан ук әйтеп бирә торган булса, тагын да шәп булыр иде. Ваш новый учитель Киборг Файлович УР-125. Опять робот? Бүгенге менә шулар, алдагы атнада очрашырбыз. Пока-пока. Мин сезгә социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз барлыгын искә төшерәм. Сез биредә фикерләрегезне калдыра, яисә кызыклы вакыйгагыз турында яза аласыз. Кирегез, комментарийлар калдырыгыз, тапшыруыбызны карап барыгыз. Белем барлык бәләләрдән саклау чарасы дип яза иде Форс әдәбиятына нигез салучы шагыйрь, җырчы һәм галим Рудакый. Яңартылган мәктәптә көчле укытучы биргән белемнәр нык һәм көчле булыр дип өметләнеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр